Күндәлек йөри торган машина түгел. Бу менә шул парадларга, шыршы бәйрәмнәренә Алла бирсә, наверное, шансы бар инде. Менә испытание ясаганда басуларда йөргәләштердем. Гөмбәгә җиләккә баргалап кайтып калаган булды. Бу көндәлек кулланыла торган машина түгел. Бу үз-үзеңне сынап карау, ясап була микән, юк микән дигән нәрсәдә генә. Бу теге машина кирәклектән түгел. Ясалган машина түгел. Көндәлектә нинди техника бар сезнең? Көндәлектә Волга бар. Мәсәлән, печән алып кайтырга кирәк булса. Печәннәр кирәк түгел хәзер. Печән алып килеп бирәләр. Ну, мал тотып йөрмим дә хәзер. Маллар юк хәзер. Менә бу сезнең кулыгызда кайчангы елгы аппарат? Бу 19 елгы, 2019. Быел чыктыгыз, әйме аның белән. Бу Мısır'da үзем чыкты, Мısır'da абый чыкты, Расих абый. Сез сездә мосын каян алдыгыз? Бу Волганы. Волганы мин бу 90 еллар ахырында Юдиндан апайткан бер бабайдан, ул мәрхүм иде. Аны җәннәттә булсын. Ул әби каршыкта бөтен кагазларын, документларын калдырып үлеп киткән иде. Без монда бер иптәш малай әйтте дә аны. Волга бар. Барып карыйм, әйдә кирәк түгел дигәч, мин кызыксында. Бу малай вакытта мин моны күрә идем, булар Сабантуйга кайта иде бу машина. Шаккатып карап кала иде мине. Мондай зур машина беренчедә күргән идем. Аннан соң Сабада юк инде булар, мондай машиналар. Анда ул вакытта ул Сабантуйга шул 5-6 машина җыела иде ахыр инде. Менә шул миңа туры килде инде. 60 ел машина бөтенесе үз запчасть, үз оригиналный запчасть монда. Менә яңартканыгыздыр инде. Юк, бияdım, иттем инде, асы сүздә юк. Әзрәк теге майлап, җайлап шунда.